Толқыная бара, аяқ басабыз күзге. Сары түсті япрақлар да шалына инде күзге. Қошлаштық ямлы жай білен, өтті де каникуллар. Бүгін бәйрәм, білем күні, күллиятке илде юллар. Білем бәйрәмен алып килә, қыңғыраулы сентябрь. Бұлларымда терешешек, шатлығымны син дә күр. Алдыңғы орындарда болды. Білім беру бойынша деп айтасың, спорт өлкесінде бигерәкте, жәмғият ішінде де. Енді шушы мына оқу жолына да біздің агрокүллият енді шушы гіл алдыңғы рәтләрдә болу, аның түп негізі болып тұра гіл яңалыкларга ұмтылу, яңалыкларны кірту. Мына бұл яңа оқу жолына да біздің саба агрокүллияты яңалыклар белән керә. Енді біздің 5-нче факультет ачылып, яңа һөнәргә өйрәтә башлыйлар, белем бирә башлыйлар. IT-специалистлар шушы күллиятта әзерләячәкләр. Енді барыңызда білесіз, цифровизация заманы. Бұл біздің факультет енді бик тә кирәк дип саныймын. Чөнки менә шушында белем алган безнең киләчәк буыныбыз алдағы көннәрдә белемнәрне алып, шушы күллиятның усагынан тупсасына табышып киткәч, инде үз районнарына кайтып, чын мәгънәсендә үз районнарына файда китереп, кешеләр тормыш итәргә дип ышанып калабыз. Шушы безнең агрокүллиятендә укучыларның 39% гына, 40% дип әйтгәндә үзебезнең Саба районыннан калган 60% безнең читтән килеп укучылар. Хәтта инде безнең Киргизиядән да менә 2 студентыбыз килеп укый. Бу нәрсә инде бу безнең чын мәгънәсендә агрокүллиятның абруе бар, ихтирамы бар дигән сүз. Әгәр читтән киләләр икән, дөрестән дә безнең күллият инде алдыңгы орыннарда дип әйтергә кирәк. Ул алай шулай буларга да тиеш, чөнки менә шушы җирлектә генә дә шушы күллиятның 2 бинасы бар, укыту бинасы, тулай торагы бар. Инде күреп торасыз, яңа тулай торак төзеп киләбез. 177 орындык кырыенда манеж булачак, футбол манежы. Үзенә күрә бер шушы белем бирү майданчыгы дип әйтергә кирәк. Шушы булган биналарның инде дөрес итеп кулланып, файда итеп күреп, саклап, сезгә шушында белем биреп тормыш итәргә генә кала. Студентларга теләгебез шул, белем алырга омтылыгыз. Вакытыгызны әлемгә уздырмыйча, һөнәр булган кешенең инде аның киләчәге бар, һөнәрле булган милләтнең аның һәр вакытта киләчәге бар. Белем алу гына түгел, һөнәр булганның инде татар халкында әйтәләр, һөнәрле ул һәр вакытта ачлы булыр дип. Шуңа күрә һөнәрле булып чыгыгыз, инде киләчәктә әле генә ачып җибәргәндә әйттеләр, безнең лаеклы гаражлар булып, шушы агрокүллиятның тупсаларын атып чыгып китегез. Рәхмәт. Инде 1 сентябрь ул булса да әйбәт булыр иде. Чөнки әти, әниләр 1 сентябрь көнне беренче мәртәбә балаларын мәктәпкә озатырга кирәк һәм иштән сорарга кирәк була. Монда иштән сорыйсы булмый, ял көне була икән. Безнең өчен Харатта да эш көне булып калачак. 1 сентябрь ул ял көне булса да без Харатта да үткәрәбез инде. Менә бүген инде сезнең белән яңадан чараштык. Әле кайчан гына без 4нче курсларны һәм 3нче курс экономистларны озаткан идек. 2 ай үтте дә китте. Эш башланды яңадан. Каршы алдык үзебезнең студентларыбызны, тулай таракка урнаштырдык. Сәгатьләрне бүлдек, уйлаштык, сөйләштек. Яңадан үзебезгә яңа бурычлар куйдык, планнар төзедек. Чөнки мир не стоит на одном месте, мир она двигается быстрее, чем мы. Для того, чтобы остаться на месте, надо быстро бежать, очень надо быстро бежать, говорят. Да, это на самом деле так. Нынче мы открыли факультет программистов. Это небывалый процесс, я бы сказал. Почему? Потому что аграрных колледжах нигде нет такого факультета, только у нас. Это благодаря Раису Нургалевичу. Это он очень старался, он хотел, чтобы у нас побольше было айтишников. И группа собралась, нынче Аллабиста уже вот этот факультет начинает работать. Еще у нас новшество какое? Новые здания, новые общежития строятся. Это суперсовременные. На одного студента рассчитаны там 18 квадратных метров. Это на четверых получается 64 квадратных метра. Это квартира называется. На 4 человека отдельный, душевая, санузел. Ну, инде Аршат Маратович, біздің бит инде Марат Аршатович, біздің
Кытайбыз, что к Новому году будет, самых лучших мы туда ураштарабыз иннан sonra. Там будут они устроиться. Вот, хочется сказать огромное, большое спасибо главе администрации Савинского района Раису Нургалевичу Миниханову. Это его старание. Он долгие годы у нас был председателем совета нашего аграрного колледжа. И всегда он поддерживал морально, психологически, материально всегда поддерживает. Только не надо даже к нему ходить, по телефону позвонил, вопрос сразу решается. Это он всегда в нашу сторону лицом встал и никогда не отворачивается, потому что он видит, что в наше будущее.